Ни өчен журналистка психологияны белү кирәк? Беренче чиратта, журналист ул кешеләр белән эшли. Һәр вакытта да язма журналистика булсын, телевизион журналистика булсын, радиода булсын, кая гына булса да журналистлар, ягъни без һәр вакыт кешеләр белән эшлибез. Әнде кешеләр белән аралашабыз икән, безгә кешенең хис-тойгыларын сизә белергә, кешенең күңел халәтен күрә белергә, аның белән ни рәвешле сөйләшергә икәнлеген, аның белән ничегрәк аңа сораулар бирергә, шуларның барысын да белергә кирәк. Шуңа күрә журналист кешегә, минемчә, беренче чиратта психологияны өйрәнү кирәк һәм бу бик тә мөһим. Журналист кешегә, әлбәттә инде кеше психологиясын тирәнтенрәк өйрәнсә яхшырак булыр. Чөнки без кешеләр белән аралашкан вакытта, материал әзерләгән вакытта, кешене күреп, кеше белән сөйләшеп, хәтта телефоннан гына сөйләшкән булсак та, аның тавышы аркылы, аның хәзерге халәтен белсәк, дөресрәк итеп сорауларны бирә алабыз. Төгәлрәк итеп материалны ача алабыз. Төгәлрәк итеп интервью булсын, репортаж булсын, бу герой хакында яза алабыз. Шуңа күрә журналистикада эшләргә җыенасыз икән, кадерле балалар, журналистика белән кызыксынасыз икән, шул ук вакытта кеше психологиясе белән дә, гомумән психология белән, психологик алымнар белән дә кызыксынсагыз яхшы булыр. Чөнки бу сезгә киләчәктә әлеге профессияда, әлеге сезнең эшегездә ярдәм итәчәк. Журналистикада төрле жанрлар бар. Без журналистика турында сөйләгән вакытта репортаж, интервью, аналитик материаллар, ниндидер тарихи язмалар, мәдәни тапшырулар турында сөйләшәбез. Һәм инде әлбәттә һәрбер аерым жанрда, һәрбер аерым журналистика төрендә безгә төрле алымнар кирәк булырга мөмкин. Мәсәлән, әгәр дә без интервью турында сөйләшәбез икән, телевизион интервью бар, шулай бит, һәм безнең язма интервью бар. Телевизион интервьюда да, язма интервьюда да безгә актив тыңлау дигән алым кирәк. Бу әлбәттә журналистикага да кагыла, психологиягә да кагыла. Нәкъ менә кешене ишетә белү, әңгәмәдәшне ишетү һәм аңа тиешле вакытта дөрес сорау бирү сезгә әңгәмәдәшнең әйтергә теләгән фикерен күбрәк ачарга ярдәм итәчәк. Һәм инде моннан соң сезнең материалыгыз да тулырак булачак. Интервью турында сүз барганда. Шулай ук интервью турында сүз алып барган вакытта без шунда белергә тиеш, кешеләр башкалар белән аралашкан вакытта, директор телевизион интервью булса, камера булса, бераз гына каушап калырга мөмкин. Биредә журналистның психологик яктан кешене тынычландыра белү, кешегә тиешле сүзләр әйтү, кешене ничектер интервью алдыннан җыйнау кебек әйберләр дә комачауламас. Журналист әгәр дә белсә, әгәр дә аның үзенең журналист капчыгында дип әйтегән диме, шундый кечкенә генә серләре булса, кешегә ничек дөрес итеп әйтергә бу моментта каушый икән, нинди сүз әйтергә, аны ничек тынычландырырга, шуларны белсә, интервью әлбәттә уңышлырак килеп чыгачак. Әгәр дә без алабыз, мәсәлән, сезнең белән репортаж жанрын. Репортаж бит инде ул каяда булса барып, башка bir шарадан, зур шарадан, яисә кечерәк шарадан материал җыеп, туплап, алып кайтып, редакциягә аны язу, яисә монтажлау, әгәр дә без телевидение турында әйтәбез икән, радио турында әйтәбез икән, шулай ук сюжет монтажлау. Монда журналистиканың кайсы алымнарын кулланып була. Репортажны җыйган вакытта, материалны җыйган вакытта, шулай ук игътибар белән кешене тыңлый белү. Кеше сезнең әңгәмәдәшегез, мәсәлән, сезгә әйткән, сөйләгән вакытта төп фикерне әйтеп бетермәскә мөмкин. Ләкин сез үзегезнең тыңлый белү һәм ишетә белү, күрә белү сәләте белән кешенең төп фикерен аерып ала белергә тиеш. Бу вакытта сезнең репортаж өчен кирәкле материал тиешенчә тупланачак. Репортажны төзегән вакытта, кайда нинди материалны ясау турында уйланган вакытта, шулай ук психологик алымнарны белү комачауламас. Биредә сез алдан укучының бу материалны ничек кабул итәчәген уйлап, кайсы өлешкә нинди материалны кую турында фикер йөртеп, дөрес итеп төзергә тиеш репортажны. Мәсәлән, кеше беренче чиратта телевизион сюжет турында әйтсәк, телевизион репортаж турында әйтсәк, кеше репортажны карый башлый һәм аның күңелен нәрсәдә булса монда электрип алырга тиеш. Бу репортаж минем өчен кызык булырга тиеш. Ул минем өчен кызык булмаса, мин аны шунда күчерәм, мин аны карап бетермәячәкмен. Шуңа күрә кызык булсын өчен биредә шулай ук сезнең караучыларның яшь
үзенчәлекләрен искә алып, аларның гомумән ниндирәк кеше булуын искә алып, сез шушында кеше психологиясен файдаланып, нәкъ менә эләктереп ала торган төп фикерне алдан куярга кирәк. Ул булырга мөмкин, әлбәттә, репортажның герое турында, мәсәлән, теләсә кайсы репортажда геройлар булса күңеллерәк була, чөнки кешегә башка кешеләрнең тормышы, үзе кебек үк, яисә бөтенләй үзенә ошамаган кешеләрнең тормышы, фикерләре, уйлары белән танышу күңелле була, рәхәт була. Шуңа күрә биредә сез шулай ук кеше психологиясын өйрәнеп, укучының яисә тыңлаучыны алдан уйлап, аңа нәрсә кызык булачагын белеп, репортажны шул рәвешле төзи аласыз. Әгәр дә инде без, мәсәлән, аналитик язмалар турында әйтәбез икән, яисә аналитик сюжетлар турында әйтәбез икән, телевидение булса име, биредә шулай ук мәгълүматны кеше кабул итә алырлык дәрәҗәдә әкрен генә бирү, аны җайлап кына шушы гомуми материалда урнаштыру шулай ук бик мөһим була. Әгәр дә сез кешенең нәкъ менә үзенә аңына гына түгел, йөрәгенә үтәрлек итеп материалны язырга җыенасыз икән, сез беренче чиратта бу кешене кызыксындырган әйберне белеп, аны аналитик материал турында сөйләгәндә, әкрен генә материал дәвамында ачып, җайлап кына кешегә ирештерергә тиеш буласыз. Шуңа күрә кайсы гына жанрны алсак та, беренче чиратта, беренчедән, әлеге материалны һәрвакыт кеше әзерли, ягъни сез үзегез, һәм икенче яктан, бу материал һәрвакыт кешегә юнәлтелгән була. Кешенең хис-тойгыларын, кичерешләрен, хәзерге халәттә булган үзенең ишендәге фикерләүләрен белү сезгә материалны отышлырак, матуррак, үтемлерәк итеп ясарга ярдәм итәчәк. Шуңа күрә биредә кайсы гына жанрны алсак та, психологиянең кайсы гына алымын алсак та, беренче чиратта менә шуны истән чыгармаска кирәк. Мин бу материалны кем өчен эшлим? Мин бу материал белән нәрсә әйтергә җыенам, нәрсә әйтергә телим? Һәм мин бу материалны әйткәннән соң, бу кешенең фикере, яисә хәтта ишендәге уй кичерешләре, хис тойгылары ничек үзгәрәчәк? Шул сорауларга җавап биреп, материалны әзерләсәгез, материалыгыз нәкъ менә кешеләргә үтемлерәк булачак һәм сыйфаты да яхшырак булыр. Әгәр дә мин кеше белән кара-каршы утырып сөйләшәм икән, мин аны нәкъ менә чын күңелдән тыңлап утырам. Бу вакытта башка бер турында уйламыйм, аның турында аны тыңлап утырам. Бу нәрсә дигәнне аңлата. Мәсәлән, кичкенә генә хәзер сезгә сер ачам. Әкрен генә җайлап кына менә шулай итеп башны селкеп утыру. Әйе, әйе, менә шулай. Ягъни актив тыңлауның бер элементы. Мин үземнең гәүдә аркылы, мин үземнең күз карашым аркылы, үземнең башымны ию аркылы сине тыңлавымны сиңа белдерәм. Моны каршыдагы сезнең кешегез, ул аны бәлки аңлап та җиткермәс, ләкин гәүдә дәрәҗәсендә, тән дәрәҗәсендә ул аны кабул итәчәк. Шулай ук актив тыңлау ул биешле сораулар бирү. Әлбәттә, сез интервьюга барганда, яисә репортаж ясаганда, герой белән сөйләшкәндә, сезнең билгеле бер сораулар тәртибе бар инде, сез аны алдан әзерләнеп барасыз, шулай бит. Ләкин сез беләсез, интервью вакытында, аралашу вакытында тема бөтенләй икенче якка кирип китәргә мөмкин. Шуңа күрә сез туктале, мин менә бу сорауны бирәсе идем, бу сорау бирелми калды бит әле дип, аны тизрәк бирергә ашыкмаска кирәк. Киресенчә, актив тыңлауны исәптә алып, кешенең нәрсә әйткәнен төгәлрәк итеп ачып бирер өчен тагын да өстәмә сорау бирергә өйрәнү. Ягъни өстәмә сораулар бирү шулай ук актив тыңлауга керә. Моннан тыш, шундый кичкенә генә бер сер бар. Кеше нинди дә булса җөмлә белән тәмамлый икән, төгәлли икән үзенең җавабын, шул җөмләдән башлап китәргә мөмкинсез. Мәсәлән, без бүген районыбызда яшүсмерләр өчен спорт чарасын үткәрдек. Спорт чарасында 45 укучы катнашты. Киләсе сорау сезнең шушындай булырга мөмкин. Сез 45 укучы катнашты дип әйттегез, ул укучылар кайсы авыллардан җыелган иде? Ягъни күрәсезме, мин электреп алам. Мин кешенең әйткән сүзен электреп алам, элдереп алам. Һәм шул сүзне әйткәннән соң кеше, аха, бу мине чыннан да тыңлый икән, моңа чыннан да кызыклы икән дигән фикер туа. Әле, ул фикер аның нәкъ менә башында гына түгел, без аны психологиядә
бессознательный дип әйтәбез инде русчамен, аң астында, ягъни мин аны тоям. Кешенең мине чыннан да тыңлавын тоям. Һәм кеше сезгә ачылып китеп, тагын да күбрәк итеп сөйли. Ә журналистка нәрсә кирәк? Нәкъ менә кешенең сөйләве кирәгеме, ачылып китеп, әйбәтләп сөйләве кирәк. Менә актив тыңлауның төп билгеләре менә бу. Сез күбрәк укый аласыз аның турында, аның тагын төрле, бәлки сез үзегез уйлап табырсыз. Актив тыңлауның нинди дә булса ысулларын. Һәм уйлап тапсагыз, инде сезнең тәҗрибәдә дә бардыр, бәлки безгә язып җибәрерсез. Баш исемне куйган вакытта, беренче чиратта психологиягә мөрәҗәгать итсәгез, отышлырак булыр. Чөнки баш исемне куйганда мин әлеге исем белән кешенең эчендәге, күңелендәге кайсы төпкелләрен, кайсы хисләрен уятмакчы булам. Мин ни өчен бу исемне куям? Мәсәлән, билгеле бер хәзерге сезнең районда булсын, яисә сезнең шәһәрдә булсын, ниндидер шара узды дип. Сез беләсез, бу шарага килделәр, мәсәлән, өлкән яшьтәге кешеләр. Өлкән яшьтәге кешеләр өчен нәрсә мөһим? Нәкъ менә хәзерге вакытта аеруча нәрсә мөһим алар өчен? Әлбәттә, шара узды, яхшы уздымы? Ләкин шундый шара узды гына дисәгез, ул күңелле булмаячак. Ә инде нәкъ менә өлкән яшьтәге кешегә мөһим булган әйберне истә тотып, шул яктан чыгып исем куйсагыз, ул бөтенләй икенче төрле яңгыраш алачак һәм укучыларга да кызыграк булачак. Без моны һәр вакытта да безне укучыны, яисә безне тыңлаучыны, караучының яшь үзенчәлекләрен, аларның мәнфәгатьләрен, кызыксынуларын истә алып, шул яктан чыгып, баш исемне куярга кирәк. Ә моның өчен, әлбәттә, аларның психологик нечкәлекләрен белергә кирәк. Хәзерге вакытта мин яза торган, мин мөрәҗәгать итергән укучы яки тыңлаучының психологик хәле нинди? Хәзерге вакытта аның психологик халәте нинди һәм бу халәткә нинди исем туры килә? Менә шул сорауларга әз генә уйланыбрак җавап бирсәгез, баш исем һичшиксез бик отышлы булачак. Психологиядә махсус аерым бер тармак бар. Арт-терапия дип атала алымы. Арт ул рәсем ясау, рәсем генә ясау түгел, пластилиннан ясау, төрле фигуркалардан ясау, төрле сыннардан ясау. Һәм инде әлбәттә аның үзенең алымнары бар. Билгеле бер бирем биргән вакытта кешегә, мәсәлән, шушыны ясагыз, йорт ясагыз, анда тагын нәрсәдер ясагыз, диме төрле бирем аша психологлар кешенең бу вакытта нинди рәсем ясаганына карап, нинди буяулар сайлаганына карап, һәм иң мөһиме, әлеге рәсемне ясаганнан соң нинди хисләр кичергәненә карап, психологлар билгели алалар кешенең хәзерге вакыттагы халәтен. Ләкин бу әлеге кешене тулысынча билгеләми. Чөнки психология, безнең психика бик каты тотрыклы түгел. Менә бүген иртән минем бер төрле күңел халәтем иде, көндез икенче төрле, кич белән өченче төрле. Шуңа күрә психологик халәтен белү, кешенең психологик хәзерге вакыттагы портретін белү өчен рәсем ярдәм итә ала. Аның үзенең ысуллары бар. Рәсемгә белгечләр дип әйтәм, психологлар, мәсәлән, шул исәптән мин шулай ук арт-терапевт булып торам. Психологлар нәкъ менә бу рәсемгә карап хәзерге күңел халәтен әйтеп бирә ала. Ләкин гомуми портретны әйтү өчен бер генә рәсем ясау җитми, чөнки кеше төрле хәлләрдә була, кешенең фикерләве дә үзгәрә, кешенең төрле хәлләрдә булган күңел халәте үзгәрә. Шуңа күрә кешене гомуми белү өчен бер генә рәсем җитми. Әлбәттә, анда озак вакыт дәвамында аралашу, билгеле бер алымнар бар, шулай итеп кенә белә алабыз. Чыннан да, без интервьюга барган вакытта без кешенең нинди холыклы икәнлеген белмибез. Без аны белән шунда гына танышырга мөмкин. Шулай бит. Һәм инде әлбәттә кайбер интервьюлардан соң син үзең дә теге бөтенләй көчсезләнеп чыгасың. Андый хәлләр була. Бу вакытта иң шәп ысул хәзерге вакытка кайту. Хәзер мин сезгә кичкенә генә бер шундый сер ачам. Ничек хәзерге вакытка тиз генә кайтырга була? Шундый бер күнегү бар. Мин менә кая гына булсагыз да,
Машинада буласызмы сез, транспортта буласызмы, яисә кешедән чыккан җирдә кафеда буласызмы, каядыр мәктәптә буласызмы, кая гына булса да, әгәр дә миңа хәзер мин кеше белән аралаштым да, миңа ниндидер шундый авыр, үземнең гәүдәмдә авырлык сизәм икән, күңелемдә авырлык сизәм икән, шушы моментка кайтырга кирәк. Әйләнә тирәгездә 5 төрле предметны табыгыз. Мәсәлән, менә мин хәзер утырам, журнал, тәлинкә, минем, мәсәлән, браслетик, минем йөзегем, аны хәтта үзегездән дә табырга мөмкин. 5 төрле предметны атарга. Шуннан соң 4 төрле предметның төсен атарга. Журнал яшел, бу журнал мәсәлән шәмәхә төстә, минем күлмәгем яшел төстә, шулай итеп 4 төрле яшел төсне әйтәсез. Аннары 3 төрле тавышны сизәсез. Мин менә монда редакциядә утырам, тәрәз аркылы машина тавышын сизәм, каядыр коридорда телефон тавышын ишетәм, мәсәлән, һәм урындык шыгырдавын ишетәм, мисал өчен. Шуннан соң мөмкин булса 2 төрле ис тоемларга тырышыгыз. Мәсәлән, моментында сез чәчәк иснәп карый аласыз, яисә нинди дә булса сумкагызда шоколад, конфет бар икән, аны иснәп карый аласыз. Һәм инде соңгысы бер төрле тәм тою. Шул ук конфетны, шоколадны яисә суагызны авызыгызга кабып, туктале, минем шоколад чыннан да баллы бит дип үзегезгә әйтәсез. Бу күнегү нәрсә эшләтә? Ул сезне хәзерге реаль тормышка кайтара. Чөнки без авыр кеше белән аралашканнан соң безнең хис туйгыларыбыз нәкъ менә шул авырлыкта күмелгән. Без шул авырлык белән ничектер яшибез име. Безгә секундына менә хәзерге вакытка кайтырга кирәк. Әлбәттә, бу тиз ярдәм итә торган әйбер. 5, 4, 3, 2, 1 дип атала. Хәзер һәм биредә дигән күнегү ул шулай ук интернетта бар, сез аны карый аласыз. Секундында ул сезне хәзер моментка кайтара. Инде соңыннан, әгәр дә чыннан да күңелегездә әле һаман дир авыр фикерләр бар икән, соңыннан инде бераз гына соңрак сез яраткан музыканы тыңлый аласыз, яраткан ниндидер ризыкны ашый аласыз, каһвә эчә аласыз, яисә дусларыгыз белән аралаша аласыз. Шулай әкрен-әкрен генә сезнең ишегездән ул авыр хисләр чыгып китә аннары. Аны чыннан да туярга кирәк. Нинди генә хис күтәрелмәсен күңелегездә, нинди генә хис булмасын, беренче чиратта аны әйе чыннан да миндә хәзер шундый хис бар дип үзегезгә әйтергә кирәк. Курыкмаска кирәк аннан. Әйе, минем харашуым килә. Әйе, мин хәзер шатланам. Әйе, миңа хәзер бераз гына моңсу. Әйе, мин хәзер борчылам, мәсәлән, име тактага чыгар алдыннан. Сез бу хисне үзегезгә бар дип әйтү, ул инде хисне күрү, тою дигән сүз. Инде һәм бу бик яхшы. Инде хисне тыярга, тыю турында әйтсәгез, дөресен әйткәндә, әгәр дә хис барлыкка килгән икән, күңелегездә туган икән, аны инде тыю бик авыр. Шулай бит, ачу чыкты икән, булды инде, аны каяда булса урнаштырырга кирәк ул ачуны. Ачуны тыгып куеп, капкач белән каплап, саклап йөреп булмый. Аны каяда булса миңа чыгарга кирәк. Шуңа күрә хисне тыю узак вакыт дәвамында тыеп туру, ул соңыннан ниндидер күңел төшенкелегенә китерергә мөмкин. Яисә бөтенләй хисләрне аралый белмәүгә китерергә мөмкин. Шуңа күрә хисләрне тыярга кирәк түгел, хисләрне билгели белергә кирәк үзегез өчен. Чыннан да мин хәзер ачуланам. Әгәр дә ачуыгызны кемдә булса чыгарды икән, шул кешегә әйтергә мөмкин. Син минем ачуымны чыгардың, мәсәлән, име? Яисә билгеле бер вакыйгада минем ачуым чыкты. Менә шушы әйберне дөрестән дә үзегезгә чын күңелдән әйтү генә дә хисне киметәчәк бераз. Ачуыгыз моның хәтле булды икән, әйе, мин сиңа ачуландым диюгә, ул сезнең төшәчәк. Шуңа күрә хисне туярга кирәк. Туярга өйрәнергә кирәк. Инде тыю мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, кай вакыт без хисләрне тыеп торырга тиеш булабыз. Ниндидер социаль урында булган вакытта име, бөтен хисне бит инде хәзер ачу килде дип бөтен кешегә ачуланып йөреп булмый. Без аны бераз гына тыеп торабыз, ләкин билгеле бер вакытта тыябыз икән, соңыннан мин аны үземә аңлатам, ни өчен мин аны тыйдым, һәм ни өчен шул вакытта мин ул хисне белдермәдем. Менә хәзер мин аны мәсәлән белгертә алгам кешегә. Дүртле дә, башка билгедә борчу хисен китерергә мөмкин. Сез борчыла аласыз. Ләкин моның бернинди начарлыгы да юк. Дүртле алгансыз икән, үзегезгә языгыз. Мин дүртле алганга борчылдым. Ни өчен борчылдым? Менә хәзер бу дүртле нәрсәгә китереп чыгарырга мөмкин? Алыгыз каләм, алыгыз
дәфтәр битеме һәм языгыз. Мәсәлән, бу дүртле алгач, анда ширеккә дүртле чыгарга мөмкин. Кемдер бәлки ачуланырга мөмкиндер сезне. Бәлки бу дүртле нәкъ менә булырга тиеш түгел иде, мин бит бишлелек белдем дип, шундый фикер булырга мөмкин. Сез барысын да үзегезгә тизеп язып чыгыгыз. Блокноткамы, дәфтәр битенәме. Дүртле алдым. Инде мин хәзер инде аны киридән итеп булмый. Ни өчен борчылам? Һәм ни өчен борчылганыгызны язгач, соңыннан шул борчылган әйберләр янына язып чыгыгыз. Чыннан да бу әйбер борчылырлыкмы соң? Мәсәлән, дүртле алгач борчылдым, ширеккә дүртле чыга. Ачып карагыз ширек билгеләрегезне. Бәлки әле анда ширек бетергә тагын 2 ай вакыт бардыр. Бәлки анда сезнең бөтенесе бишледә бу дүртледер. Бәлки ул сезгә чынлыкта ширеккә дүртле чыгармас. Кайвакыт безгә беләсезме, үз-үзебезгә нинди дә булса хәлне аңлату җитеп бетми. Мин башымда уйладым, менә дүртле булды, бетте, һәрбер чылам, уйлар китә, борчыласыз, туктап булмый. Туктар өчен каләм аласыз, ручка, дәфтәр бите аласыз, язасыз. Бәйнә, бөтенесен язасыз. Менә мин дүртле алдым. Хәзер минем белән нәрсә була? 2 нокта нигә бер артлы язып чыгыгыз, нәрсә буласын. Шуны язган вакытта ук инде сезнең үзегезгә үк бәлки кызык тоела башлар. Тукта әле, ни өчен борчыламсың, мин бөтенләй юк әйбер бит инде бу дип, бәлки шул вакытта ук көлеп инде сезнең борчылуыгыз бетәр. Энергия чыннан да күп кирәк. Миңа калса энергия теләсә кемгә күп кирәк, ләкин кеше белән эшләгәндә бу аеруча нык сизелә. Чөнки мин кеше янына килгән вакытта ниндидер эштән авыр энергиялы, авыр холыклы була алмыйм берничек тәеме. Шуңа күрә минем үземнең кичкенә генә серләрем бар. Мин бик күп көчне алам табигать белән аралашудан, бик күп көчне алам сәяхәтләрдән, сәяхәт итәргә яратам. Һәм инде якын кешеләрем белән аралашудан. Миңа якын булган, күңелемә якын булган кешеләр белән 5 кенә минут, 10 гына минут аралашсам да, минем шундук көчем артып китә. Килешәм, басыр, минем шулай ук өйдә песием бар, аннары тәвә кошым бар, кичкенә генә матур исемле. Һәм шулай ук әгәр дә күңел халәте ничектер төшенкелектә борчылып утырасың икән, хайваннар үзләре сизәләр булса кирәк, алар синең яныңа киләләр, сыпырыналар, һәм инде әлбәттә монда тынычланасың. Килешәм, синең белән бик шәп ысул, аны да менә кулланырга мөмкин.